Бүгінгі концерт программымыздың алға таба Веснушки балалар үй студиясы давам ете. Менә бұл студияға негіз салушы ТМТВ премиясы лауреаты, эстрадабызның яраткан популяр жыршысы Шәшке. Шулай итеп, қаршылығыз Веснушки балалар үй студиясы. Веснушки балалар үй студиясы. Менә хәзер инде шушы тамашаның иң дулкынландыргыч мизгелләридер, бит Динар. Чөнки дипломнар тапшырылачак хәзер. Җырлы язмыш проекты белән берлектә сөюемне җырым аша юллыйм төркеме Ирек Габдрахманов һәм Гөлнур Галимова иҗат иткән җырлардан яңа елдан яңа хит-парад ачып җибәргән иде, дуслар. Хит-парад 1 апрельгә кадәр дәвам итте. Өч туры ярым финал. Бу кызу хит-парадта 1-3 урын алган җиңүчеләребезне хәзер без бүләклибез. Дипломнарны тапшыру өчен Бөтен дөнья татарлар конгрессы Язак Казан бүлекчәсенең җитәкчесе, Халыкара ислам бизнесы ассоциациясенең президенты, Идел федераль округы вәкиле Фәрит Фәиз улы Мифтаховны чакырабыз. Җылы алкышлар белән, дуслар. Сәхнәбез түренә рәхим итегез, Фәрит әфәнде. Шунында зур дулкынландыргыч җаваплылык безнең өстә. Диплом 3-нче дәрәҗә җырлап яшик хит парадында катнашып җиңү яулаган Римма Никитина бүләкләнә. Римманы сәхнәгә чакырабыз. Римманы бәлки без алкышларны ишетеп Римманы күрербез. Римма Никитина! Һәм инде истәлек өчен фото. 2-нче дәрәҗә диплом белән җырлап яшик хит парадында катнашып җиңү яулаган Нурислам бүләкләнә. Нурислам. Артистлар шулай алкышлар яраталар инде алар. Тагын кемне ялындырып кына чыгалар. Нурисламны ярым. Без инде дипломын җиткерербез. Димәк, һәм алга таба 1-нче дәрәҗә диплом белән җырлап яшик хит парады катнашып җиңү яулаган
Гүлнар Зарипова бүләкләнә. Гүлнар Зариповны шулай ук сәхнәбез түрендә көтеп калабыз. Әлбәттә, инде диплом хуҗаларын чын күңелдән котлыйбыз һәм инде алга таба да шундый зур дәрәҗәле урыннар бүләкләргә насыйп булсын. Һәм инде истәлек өчен әйдәгез әле фото елмаябыз. Фәрит әфәнде, рәхим итегез. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле туганнар, дуслар, мин инде үзем әйтеп китәргә кирәк, Гөлнур Галимова белән Ирек Абдрахмановның концертларында ноябрь аенда 12-та, инде февральдә пирамидада булды, үзем дә катнаштым. Бик кирәкле эш дип уйлыйм, чөнки Ирек абыйның хәлен беләбез. Аларга ярдәм йөзеннән дә менә минем монда басып торуына, сезнең монда килүегезнең дә өлеше дип уйлыйм. Әлбәттә, менә монда әле безнең теге халык артистлары гына түгел, монда яшь артистлар да чыга. Мин дә үзем турында әйткәндә, мин әле дәүләт советында депутат булганда, әле Туфан Абдулович белән бергә эшләгән вакытларда, әле 10 ел элек, әле безнең вакытта сан буенча 700 җырчы дип санала иде. Теге менә, бүген тагын да артты. Ул вакытта бер сорау бирделәр анарга. Туфан Абдулович менә хәзер безнең татар дөньясында татар җырчылары күбәйде. Нәрсә, сез ничек уйлыйсыз дигәч, ул әйтте. Безнең яшьләр, алар килде китте эш белән шөгыльләнгәнчек, кирәкмәгән җирдә йөргәнчек, шул җырласыннар. Дип, шуннан соң мин аны менә мондый чараларда да яшьләрне сәхнәгә чыккан яшьләрне күргәч, аларның ниндидер талантлары ачылып, менә татар дөньясында киләчәктә дә әлбәттә ул җыргына түгел, ул бит әле безнең телебезне саклау мәсьәләсе. Менә монда җырлаган кешеләр, алар шәһәрдә яшәсәләр, шул җырлар аша үзләренең телләрен, үзләренең мәгънәләрен, сүзләрен безгә дә җиткерәләр. Шуңа күрә инде оештыручы Гөлнур Галимовага да бик зур рәхмәт, алып баручыларга үземнең исемнән бөтен татар конгрессының Казан бүлеге исеменнән. Әлбәттә, монда күбәйтеп була. Сезгә, халкыма бик зур рәхмәт. Менә шулай килеп, аларны тыңларга, аларның иҗатына инде алда да киләчәктә дә матур тормышта яшәргә, бер айдан Рамазан ае башлана. Барыгызны да менә шул айлар белән тәбриклим. Киләчәктә дә бәхетле булыгыз, озын гомерле булыгыз, бергә яшик, аерым торыйк. Әйдәгез, истәлек өчен бер фото. Бик зур рәхмәт, Фәрит әфәнде, җылы сүзләрегез өчен, һәрбер әйтелгән теләкләр. Рәхмәт, бик зур кызлар, бу алкышлар әлбәттә сезгә. Һәрбер әйтелгән сүзләр, теләкләр Ходай Тәгаләнең амин дигән чагына туры килсен. Инде шунда әйтеп үтәргә кирәк, концертыбызны музыкаль яктан бизәүче егетләребез Татар моңы 2017 һәм бик күп конкурслар лауреатлары баянчы Илнур Галиев. Гитарада Эдуард Галимов. Шулай ук сезнең арагызда тавыш операторы Илья Лазарев.